Татар халкында гомумән үзеннән үзен көлү, үзеннән үзен ничектер елмаеп сөйләшү, көлә белү дигән әйбер хас түгел безгә, безнең холыкка. Барыбер татар дигән шундый матур, ягымлы исемне һәрберсе дә әйбәт кабул итә. Мәскәү татарларында ассимиляция ни кадәр көчле? Көчле. Якынча 2 ел элек, 2018 елның августында Мәскәүдәге Эхо Москвы радиосы атнага 3 мәртәбә кыска, 1 минутлык кына булса да, «Говорим по-татарски» дигән проект башлап җибәргән иде. Бу эшне анда чыгышы белән Кайбышның Иске Тәбердә авылыннан булган, хәзер Мәскәүдә яшәүче Лилиана Сафина башлады. Ул әле анда татар телен укыткан һәм бик сөйкемле исем йөрткән Умарта мәктәбендә оештыручы. Бүген ул минемчә студиясендә кунакта. Лилиана, бүгенге әңгәмәгә кушылуыгыз өчен рәхмәт, хуш килдегез. Исәннәрмесез, чакыруыгыз өчен, шундый кызыклы тәкъдимегез өчен үзегезгә дә рәхмәтләр яусың. Сүз уңаеннан Эхо Москвыдагы татар теле минутлары әле дә чыгып киләме? Әйе, менә бүген генә тагын эш сүз җибәрәсем бар, Аллага шөкер, эшлибез, тырышабыз. Шундый ләззәт алабыз үзенә бер калса. Аллага шөкер, эш бара. Баштагы кызыксыну шактый зур булды. Мәскәүнең үзендә генә түгел, Татарстанда да. Бу әле дә шулай дәвам итәме? Аның безнең үз тыңлаучыларыбыз бар хәзер, барыбер шалтыратып, хат язып, шундый бәхәскә кереп торган әйберләр дә бар. Менә бу булай түгел әле, тегесе тегеләй, андый исем андый түгел, анысы моннан килеп чыкмаган. Ләкин ничек кенә булмасын, аның кызыксыну төште дип әйтә алмыйм, ләкин бер яратып тыңлаган, шунда үзенең фикерен өстәргә теләгән, кызыксынган кешеләр алар барыбер байтак хат язалар, сорыйлар, күп тәкъдимнәрен бирәләр, ярдәм итәргә тырышалар, Аллага шөкер. Бу уңышларыгыз турында ишетү бик күңел әлбәттә, әмма Лилиана бүгенге сөйләшүгә сездән килгән башка бер хәбәр сәбәпче булды. Имеш, Мәскәүдә, анда белүебезчә, Нижгар якларыннан күчеп килгән татарлар бик күп. Алар хәтта тарихи яктан мәхәлләнең төп нигезен тәшкил итә дияргә була. Менә алар ягыннан, бигрәк тә инде Мәскәүдә туып үскән, нигездә урысча сөйләшкән яшьләрдән татар теленең Нижгар диалектында сөйләшергә өйрәнү теләге арткан икән. Хәзер диалектлар мәсьәләсе татар өчен шактый хәвефле бер проблемага әйләнеп бара. Җанисәп алдыннан нәкъ менә диалектларга нигезләнеп, татар милләтен бүлгәләү, санын киметү тырышлыклары арта. Моны без элек Себерләр мисалында яхшы күрдек. Быел менә Уфада татарлар сөйләмен башкорт теленең төньяк көнбатыш диалекты дип игълан итү шаукымы башланды. Инде килеп Мәскәүдә Нижгарча курслар ачыла дигән хәбәр. Мондый адам булай да четерекле вазгыятьне тагын да какшатып җибәрер дип уйламыйсызмы? Диалектны аерым өйрәнүгә нәрсә этәрде сезне? Бу бик матур, кызыклы сорау. Мин бу әйбергә беләсез, ничә ел укытып, башыма һаман килмәгән икән бу уй дип аптырашта калдым. Миңа сорау бирделәр параллель рәвештә, бу теге Башкортстанда булган әйберләр, язгычлардан соң килеп чыккан әйбер булды. Мин дөрес әйткәндә ишеткән дә юк ул әйбер турында. Менә ничектер беләсезме ни өчен? Бар бит урысның спрос бирә дигән әйбер шулаймы? Монда да шулай. Һәрбер ел сайын, менә һәрбер күп еллар, байтак ел, Умарта безнең 20 еллап эшләп килә. Ел сайын киләләр дә, какому языку вы обучаете? Кайсы телгә өйрәтәсез сез? Менә минем, әгәр дә мин әдәби телне өйрәнсәм, минем авылдагы әбием, апам, бабам мине аңларлар микән? Миңа әтием үпкәләмәс микән? Мәсәлән, мәрхүм дип әйткән әйберләр, шундый кешеләрнең фикерләре ишеткәнем байтак бар. Шуңа күрә бу ызгыш талашка китә торган әйбер түгел. Бу татар теле тарихында үзеңә калса бер шундый кичкенә дә булса эз салырга теләгән әйбердер миңа калса. Бу асылда шул теге дәвәтиемне куандырыйм дигән максаттан чыгып эшләнгән теләк инде алайса. Чыннан да шулай гына, чөнки менә минем әйткәнем бар, ничә ел элек, 3 ел элек мин беренче тапкыр шундый менә уйлануларда калдым бу әйбер турында. Мин бик категорик иде, чыннан да юк инде, әдәби тел бер генә булырга тиеш, без барыбыз да сөйләм теле ул бер эш, язма тел бер булырга тиеш дип шуны фикер иткән кеше, минем алдыма, шуны минем тормыш юлыма бер кеше килеп керде. Ул үзе эшмәкәр, Мәскәүдә эш итүче, миннән 1-2 елга олырак егет. Бик шундый бай уй фикер, тирән фикер итүче егет. Ул миңа әйтә, Лилиана, миңа менә бер методиканы татар мишәрчәгә тәрҗемә итәргә кирәк.
Чөнки минем бер абыем бар, ул бик күп тарта. Менә мин бу китапны укып, аны укып чыкканнан соң тәмәке тартуны ташладым диде. Һәм мин моның турында уйлана башладым. Менә бу 1-3-4 ел булган элек. Һәм шул Мишәр якларындагы, Нижгар якларындагы авылларны тулайым бер рәткә тезеп куеп, алар турында өйрәнеп, диалектларын, авазларын, сүзләрен өйрәнеп, шул китапны тәрҗемә иттем. Һәм шуннан соң аның шундый фикере булды егетнең, Рамилнең. Рамил әйтә: "Ә ни өчен мин җәй буе өйгә кайтам да, авылга төшәм дә, алар төшәм сөйләшәләр. Авылга төшәм дә, абием белән цыкылдашып сөйләшәм, ә Мәскәүгә килгәч, минем хат язасым килә икән, миңа аңа икенче телдә язарга кирәк." Бу дөрес фикер бит. Ничек кенә булмасын. Менә аның килгән бу шуның сүзләрен әйтүем сезгә. Икенче тел дип атау ала юк, дөрес түгелдер инде ул, әлбәттә, телне без барбер бер дип җитмәсә, мишәрләр гомумән башка, хәтта Казан татарларына караганда да үзләрен күбрәк татар итеп саныйлар, ансы хак, ансы әйе, аның белән һич бәхәсләшеп булмый. Шуңа күрә бу очракта һич кенә дә минемчә тегенендер этник сепаратизм эзләү урынлы түгелдер дип уйлыйм. Юк, ул андыр юк. Бөтенләй бу башка, аның ясы килде ул телдә. Ул чын күңелдән, бернинди теге конфликтсыз, берне кабул итеп, чөнки параллель рәвештә ул китап татар әдәби телгә тәрҗемә ителде. Әдәби телдә аның тәрҗемәсе бар. Шуңа күрә бу барысы да параллель рәвештә. Мәскәү күп төрле. Андагы татар дөньясы да шулар. Казан татарлары бар, данлыклы Нижгарлар инде менә без телгә алган, Пенза татарлары бар. Һәм алар барысы да үзләрен горурланып татар дип атап йөри. Әмма шулай да гомергә күбрәк үз эчендә укмашып яшәйләр алар. Бер-берсен ничектер кабул итмәүдә сизелә. Сез менә Казан татары, чыгышыгыз белән әле тау ягындагы Керәшен татарларыннан менә сез сизәсезме менә? Каршылык бармы? Булса нидә чагыла? Бу бик шундый, бу сиясәт сорау иде шулай. Юк, ничек чын барлыкта ул бармы? Булган нәрсә турында бит ачык сөйләшергә кирәк. Безнең бит татар хакында теге барбер, без бит ияләшкән шулай аннан-моннан әкренен узып китергә. Шуңа күрә әлбәттә бар. Дөресен әйткәндә, мин моны беренче көннән алып, сез ни генә ишетмәдем бу турыда. Сез кыкылдашу дип әйтүчләр булды. Сез шундый, менә миңа әнием, дәвәнием гомре буе әйтте, Казанныкыларга өйләнмәскә, чөнки алар усаллар дигән фикердә булды. Шуңа күрә халык төрле, ләкин барыбер таркату, барыбер татар дигән шундый матур, ягымлы исемне һәрберсе дә әйбәт кабул итә. Аңлашылмаган әйберләр чыннан да килеп чыга. Ләкин бүгенгесе көндә шуны әйтәсе килә. Бик күп менә Facebook'та калсак та, соцсетләрдә карасак та, без шундый менә самоирониягә өйрәнәбез хәзер. Чөнки татар халкында гомумән үзеннән-үзен көлү, үзеннән-үзен ничектер елмаеп сөйләшү, көлә белү дигән әйбер хас түгел безгә, безнең холыкка. Менә без хәзер шул мишәр компоненты дип әйтик инде, шулаймы, һәм Казан татарлары арасында бер-беребездән менә шундый кырыйдан карап үзебездән әзрәк кенә көләргә өйрәнү мөмкинлеге бар. Һәм ничек кенә булмасын, бу тәҗрибә, бу барыбер бу шул хәтле кискен түгел. Менә 1-2 ел элек кенә дә бу әйберләр шул хәтле канга бата-бата әтәчләр сыман сөйләшкән әйберләр бар иде. Ул күренә барыбер интернетта, шулаймы? Ләкин бүген без аккуратныйрак. Без бүген уйлап сөйләшәбез. Хәзер татарга каршы глобализация генә түгел, русификация, урыслаштыру да һәрьяклап һөҗүм алып бара. Мәскәү татарларында ассимиляция ни кадәр көчле? Көчле. Дөресен әйткәндә көчле. Бер яктан караса, менә мин бу Мәскәү татарларының Казанында кайнавыма карамастан, менә мин бер төрлерәк татар теленә, дингә, гореф-гадәткә тартылган, әдәбиятка тартылган кеше белән күбрәк аралашам. Ләкин мәсәлән, берәр телле татар концертына барасыңмы икән, башка берәр телле җиргә барасыңмы икән, күрәсең, ул әйбер күренә. Моны саннар белән әйтәсе кыен, бу мөмкин әйбер түгелдер. Ләкин шып кына качырып үзеңне татар икәнне әйтмәүче кешеләр дә тормышта минем очратканым булды. Менә үземнең генә шәхси үрнәгемдә дип әйтикме, минем кызым балалар бакчасына йөргән вакытта шыпырт кына безнең бер әни татар булып чыкты һәм миңа балам мәктәпкә киткәч кенә үзенең татар икәнен әйтте. Мин сезне бик күп вакыт раздевалкада ишеткәнем бар. Чишү бүлмәсендә кызыгыз белән татарча сөйләшкәнне, ничектер менә кыймадым диде. Мәктәпкә киткәч кенә ул аны әйтте. Димәк, бу эш бара, кирнәп кенә бар ул. Күчкереп әйтмидер кемдер. Ләкин файдасы тисә үзенең татарлыгын да әйтергә мөмкинлекләр бар.
Тумыштан шулай татар булып тугач, ул әлбәттә яшь чагында аңа бик игътибар итмисең, ул ниндер башка дөнья мәшәкатьләре белән ничектер артка чигенә, ләкин олыгайган саен ул хисләр аннарсын кире кайталар инде. Моны без төрле буыннар тәҗрибәсендә беләбез. Менә сез татар балаларын татар телле итәр өчен нишлисез? Балада ана теленә мәхәббәт уяту юлында берәр төрле серләрегез бармы? Көн төне сөйлим шул турыда. Менә туганнан бирле, сөйләшә башлаганнан бирле, менә без шундый, менә бу тегеләй, менә бу сыер көтүе, менә бу чыбыркы кызы, менә бу тәмле су, аның шуның исе тәмлерәк. Син беләсең, менә безнең авылда, мәсәлән, менә шулай кешене күмеп кайткач, менә шулай итеп, бөтен әйбер турында күп итеп сөйлим. Ул аңа кызларыма сөйлим. Уларга беренче яктан теге әкияти һәр кебек тоелса да, ләкин колакларына сиңә алар аны ишетәләр, алар аны кабул итәләр. Ничек кенә булмасын, бу үзеңнең тәҗрибәң, бу ничек кенә булмасын, бу үзеңнең татар милләтендә белмим, басымнарыңмы, эшләреңме, татар булып күрсәтүеңме балага, ул барыбер алар башларына кереп ул бер кая китми. Бер ничек тә китми. Алар аны кабул итәләр, чөнки кайбер очракта тормышта киресенчә артык менә бу татар бит әле дип, киресенчә ышану да бар. Менә бу да бөтенләй дөрес әйбер түгел, дөрес әйткәндә, мин тормышта тәрбия элемтәсендә күрдем балым белән. Азатлык сезнең умарта курслары турында инде язган иде. Айрым алганда былтыргы сентябрьдә анда татар теле курслары башланган иде. Язылганнар арасында без Рамазан Абдуллин дигән шәкерт белән дә сөйләшкән идек, һәм ул килүенең сәбәбен булай дип аңлатты. Туган телне белү фарыз, чөнки ул ата-бабадан күчкән аманат. Бусы бер. Икенчедән, мин Мәскәүдәге татар дусларым белән татарча сөйләшергә телим. Татар телендә уздырылучы мәдәни чараларга килгәч, аларга кушылып көләсем, алар белән бер телдә шаярасым килә, дигән иде Рамазан. Минемчә, шәп, сәламәт, мантыйкка туры килгән бик шундый мотивация. Андыйлар күпме сездә? Күп, бөтенесе. Кемнең башка бер ният белән килүчеләр икән, мин аларга әйтәм, алар бездә я тоткарланмыйлар, я менә тагын бер елга кадәр йөреп киләр, кире кайталар. Бөтен кеше, һәрбер умартага килгән һәрбер умарташ, алар үзләренең бер хәле, үзенең бер тарихы, үзенең бер татар теленә, мөхитенә якынаю теләге белән киләләр. Андый һәрбер умартага килеп кушылган кеше, ул шундый сәләтле кеше. Бездә гади генә берәү дә, менә бездә быел мәсәлән 84 яшьлек бер бабай укыды. Мәскәүдә туып үскән, гомерен монда кичергән, үзенең кызы белән йөреп, менә аңа 84 яшендә. Менә быелга хәзер язылды 78 яшьлек бер әби, көзгә киләм ди. 78 яшендә бер әби. Аларга нәрсә, гомерләрен кичергәннәр Мәскәүдә. Аларны Татарстанда бер кемнәре калмаган аларның. Тамырлары шуннан апаның. Тартылам ди, кирәк миңа. Шул менә шул яшь үтү белән шул кире тамырларга кайту дигән күренеш инде бу. Яшьләр күпме сезнең анда өйрәнүчеләр арасында? Безнең күбрәсенчә яшьләр, безнең 20+ күбрәк шундый. Картлар, алар бер бөтен төркемнәр арасында бер 10 кешедер. Олы яшьтәгеләр, картлар түгел, олы яшьтәгеләр, шулаймы? Булай яшьләр безнең студентлар, кемдер танышу нияте белән, кемдер мәхәббәт өчендер, кемдер кызыксыну, кемдер Сәлам безнең әйткәнем бар инде күп тапкыр, безнең бер әнисе Вьетнам, әтисе Беларус булган егет йөрде безгә былтыр. Менә аның шундый нияте, я решил поддержать татар, сезнең проблемаларыгыз бар диде. Менә шуның өчен йөрде белә. Шундый кешеләр дә бар. Бер Америка егете йөрде. Ул Башкортстанга кайтып инде тикшерүләр үткәргән булган. Шуңа күрә безгә килеп бер елны шулай укыда кайтып китте хәзер өенә. Татар милләтенең түгел, мен башка бер яһүд кызы йөрде. Алар былтыр Әлмәт якларына кайтып ниндер тикшерүләр үткәрделәр шулай ук. Урыс милләтеннән бармы теләүчеләр? Бар милләт, катнаш гаиләләр бик күп. Урыс милләтеннән күбрәк кызлар. Егетләр татар. Азатлык инде менә 2 елдан артык махсус татар телен өйрәтү өчен башлап җибәргән әйдә онлайн проекттан алып бара. Сез аның материалларын үз эшегездә кулланасызмы? Балаларга аеруча. Менә безнең нәни умартада балаларга аеруча, чөнки анда рәсемнәр, анда кызыклы әйберләр, аларны истә калдырып плазакатка кыстырып була, шулаймы? Бик әйбер, бик уңышлы. Искиткеч, шул хәтле менә кызык итеп бирелә торган грамматика яктан, мин татар теленең грамматикасын бик яратучы кыз инде, шуңа күрә андый әйберләр бик пайдалы. Бик зур рәхмәт, бик зур эш алып барасыз. Бөтен тестларын да үтәм, үткәргән тестларын егетләргә, кызларга җибәрәм, без анда актив катнашабыз. Рәхмәт. Мәскәүдә татар мәктәбе дә бар бит әле, әйеме?
Әйе. Сез үз балагызны анда йөртә аласызмы? Безгә ераграк. Безгә ераграк, ләкин менә Ходай Тәгалә безгә шундый мөмкинлек бирде. Безнең классыбызда, сыйныфта, кызыбыз йөргән сыйныфта 8 татар баласы. Без тырышмадык, без алай берне эзләмәдек. Бу безнең райондагы гади мәктәп һәм безнең дә шундый мөхит, кечкенә татар мөхите бар, беләсегез килсә. Ягъни сез аны үзегез төзедегез инде. Юк, менә беләсезме, ул Юк, безнең юк, ул мөхитне дип әйтүем. әйе, менә Ходай бирде. Без түгел. Ходай бирде. Юк, Ходай бирәдер, ләкин ул 8 кешенең бит әле ничектер җыелып бер фикергә килүе дә бик мөһим. Әйе, менә шуңа күрә шул хәтле сөенешеп, менә бер җегет безнең анда Мишәр егете шул ук Нижгар әтиялисе Нижгар яктан аякка басып 2 сентябрь көнне "Я татарин, и дедушка у меня татарин, и бабушка у меня татар" дип кычкырган бала. Урыс мәктәбендә 1нче класста менә шундый егетебез бар. Менә татарга шундый үҗәтлек җитмеш ул кайвакыт. Бигрәк тә Казан татарларына дип әйтер идем. Шулай шул. Тагын җан исәпкә кайтыйк әле. Сезнең фаразлар ниндирәк? Милләт саны артырмы, юкмы? Ничек тәмамланыр бу? Мин гомумән теге ничектер һаман яхшыга мөнтүче кеше миңа калса артыр дим мин. Чөнки хәзерге көндә татар халкының гомумән ничек кенә булмасын, әгәр ул процесслар бара, глобализация процесслары сүз юк. Ләкин үз аңның, үз милли аныңда булган кешеләр байтак бит. Шуңа күрә монда теге колак салып миңа кагылмый, бармыйм әле, миңа барыбер дип утырасы гына түгел. Мин мәсәлән өйдә булмасак та килмәсләр бөтен гаиләбез белән без җыенып барга җыенабыз үзебез турында тавыш бирергә. Шуңа күрә Алла бирсә барысы әйбәт булыр. Совет чоры татарны ничектер менә бу татарлыкны саклау мәсьәләсендә күбрәк үзенә түгел, ниндидер дәүләт структураларына ышануга өйрәтте. Татарлыкны саклау өлкәсендә хәзер Татарстан булып Татарстанның да соңгы елларда шактый артка чигенүе күренә. Ягъни менә бу дәүләт читләнә бу эштән, ягъни мәҗбүр ителә читләшергә. Сез моның белән килешәсезме? Мәскәүдән бу ничек күренә? Миңа менә күптән түгел бу сорауны шулай кемдер әйткән. Күп менә мин беләсезме, соңгы вакытта күп кешедән ишетәм. Татар телен, татар мөхитен, татар укытуын ничек кенә булмасын, меценатлык булышлар булган гомере буе шулай. Безнең бу тарихта матур салынган әйберләрдән күренә. Шуңа күрә дәүләттән генә көтеп утыру бу бик дөрес нәрсә түгел. Үзебездән дә килә. Дәүләт бирсә дә без аны кабул итә беләбез микән? Менә минем шундый сорау. Дәүләт бирер, без кабул итә алырбызмы аны? Без аны булганны саклап кала алырбызмы? Бит ничек кенә булмасын, тел мәсьәләсенә килгәндә мин һаман әйтәм аны һәм шул фикердә торачакмын да, безгә үзебезгә кирәк булдымы? Без аны саклый белдекме үзебез булган әйберләрне? Мәсәлән, безнең Татарстан территориясендә бер генә тапкыр булса да берәр суд эше, бер суд җинаять эше башкарылган әйберләр ике телдә берәр документ утырылдымы? Мин шундый сорау бирәсем килә. Миңа калса юктыр. Шуңа күрә тартып алгач кына бу әйбер тәмләнде. Алгач кына тәмләнде. Татарстан үз ягыннан читтәге татарларга да күпмедер ярдәм итеп килә иде элек. Бик зур ярдәм булмаса да, ул шул төрле концертлар оештыру, сабан туйлары оештыру, менә оештыру өлкәсендәге булышлык инде ул асылда. Анда укыталар иде, дәреслекләр җибәрәләр иде. Менә хәзер әйтүемчә Татарстанда мәҗбүр ителә үз чикләре белән генә чикләнеп, татар эшен шунда гына кайгырту белә шуга гына әйләнеп кала бит инде вазгыять. Мәскәүләр менә ничек кабул итә, Мәскәүдәге татарлар? Бер як татарлар, бер өлкәсе, аның бер төркеме дип әйтик. Шуның бер төркеме безгә Татарстан булышырга тиешти. Икенчесе, без монда мөстәкыйль рәвештә, безнең үзебезнең эшмәкәрләребез бар, безнең үзебезнең акчабыз, безнең үзебезнең башыбыз бар, без үзебез хәл итәргә тиешти. Димәк, ничектер бу әйбер, бу проблема, бу эш мәсьәләсе ике бер юнәлеш алды, ике бер төркемгә бүленеп, шундый фикер йөртәләр. Мин шундый әйберне күрәм һәр хәлдә. Ягъни Мәскәүдәге татарлар менә син әйткәнчә инде күбрәк үзләренә ышану юлына басып киләме? Әйе, шулай әйтсәк тә дөресрәк булырдыр. Ләкин барыбер менә кайсыдыр көтә. Татарстан безгә бирергә тиеш, безгә концерт китерергә тиеш, безгә бушка булырга тиеш, безгә шулай итәргә тиеш, тегеләй итәргә тиеш, һаман тиеш ди. Без нәрсә монда яшәүче җиргә халык ни бирә икән? Аны
кабул итәме икән ул? Аны тагын берәр җиргә, төбәккә, берәр районга алып барып, тагын берәр кешегә, аны берәр буынгамы, гаиләсенә кертәме икән? Бу да бик зур сорау. Һәм ахыргы чиктә һәр регионнардагы татарлар, шул исәптән Мәскәүдәге татарлар да җирле үзидарәгә салымнарны аларында түли бит. Шуңа да Татарстанга бик өметләнмичә, бәлки дә үзләрендәге хакимиятне күбрәк үзләренең милли мәнфәгатьләрен кайгыртуга күндерү үзен аклыйдыр. Шулай булырга тиештер, дөресрәк тә. Мәсәлән, мин беләм, нигә дә әйткән, күп әйткәнем бар, Рим юк, оныттым, Нижневартовскийда бер яшьләр бар, алар үзләре беркемнән сорамыйча, беркемгә таянмыйча, беркемнән үтенмичә, үзләре мәктәптә татар дәресләре булды. Дәреслекләр алып Татарстаннан миңа чыктылар. Безгә әйтегез, нинди кирәгрәк икән, ничек укытырга кирәк икән, нишләргә кирәк икән. Без алар белән күп сөйләшеп, 1-2 эш әзерләнеп тә, алар гөрләштереп эш алып бардылар. Беркемнән сорамыйлар. Алар турында белгән кеше дә юк, ишеткән кеше дә юк. Мин укытучылар белән сөйләшәм, укытучылар миңа без шунда катнаштык, тигендә катнаштык. Була бит тырышкач була. Белдермиләр дә, сиздермиләр дә, ләкин балалар татар теле өйрәнә мәктәпләрдә бу курслар түгел. Алар конкурсларда катнашалар, алар үзләре белдертәләр, җирле рәвештә булса да. Аларны мин конгресста да күрдем, аларны тегендә дә, монда күрдем. Аларга бернидә кирәкми. Алар үз эшләрен тирән сукалап алып баралар. Һәм миңа калса, бу зур эш. Димәк, тырышлык, үҗәтлек һәм шуның белән яшәп калса, татар шуның белән яшәп калачак. Бик тәфсилле, ачык җавапларыгыз өчен рәхмәт, Лилияна. Бүген безнең студиядә Мәскәүдәге Умарта тел мәктәбе җитәкчесе Лилияна Сафина булды. Яңа идеялар, яңа проектларыгыз булуга безгә дә хәбәр салыгыз. Укучы һәм тамашачыларыбыз да бу киләчәктә аларда зур кызыксыну уятыр дип уйлыйм. Студиядә Кәрим Камал булды. Һәммәгезгә матур җәй көннәре теләп калам.